Тапшыруның алдағы сәләмен Самара өлкәсе Шигоны бистәсенә юллыйбыз. Бу көннәрдә үзләренең 20 яшьлек матур юбилейларын яраткан оныкларыбыз Рамазан һәм Рөстәм Сулеймановлар каршылады. Дип язалар ихлас күңелдән тәбрикләп, Нагорный бистәсеннән әбисе Рәшидә, бабалары Зәкәрия белән, алда яңгыраячак теләкләргә абылары Расим, җиңгәләре Нурсинә, сеңелләре Ләйсән, Динә, энеләре Хамид та бик теләп кушылалар. 2000 елны безнең ике кояшыбыз, гаиләдә бердән ике сөенеч булып, икеләтә бәхет алып килеп, бу җиргә тудылар. Ике кеше, бер җан дигәндәй. Башлап балалар бакчасына йөрделәр. Аннары мәктәптә укырга төштеләр. Аны уңышлы гына тәмамлап, Сызрань шәһәренең политехника көллиятенә дә укырга керделәр. Балаларыбызның һәр адымнарына Аллага шөкер сокланып кына яшибез. Алар тышкы яктан охшаш булсалар да, хылыклары төрле-төрле. Икесе ике төрле шәхес дигәндәй. Ләкин уртак булган сыйфатлары арасыннан без аларның мәрхәмәтле, ярдәмгә ашыгучан булуларын, эштән курыкмауларын яратабыз. Алар туганлыкны белеп, олыны олы, кешене кеше дип күрә белеп матур яшиләр. Без аларга шушы яшьлек чорында килгән матур юбилейлары белән котлап, бары саулык телисебез килә. Юлларында Раббымнан булып бәла-каза, кайгы-хәсрәтләр очрамасын. Бер-берсен кадерләп, гел ярдәм итешеп яшәсеннәр. Безгә ешрак кунакка кайтып, әби-бабаларын сөендерсеннәр. Biz аларны бик яратабыз. Очар канатларыгыз сынмасын, менәсе үрләрегез биек булсын. Төрле чакта да, иң мөһиме, олы хәрефтән кеше булып калыгыз. Бер бишектә икәү үсеп, тик шатлыкка күмдегез. Бар шатлык кайгыларны да һәр чак уртак бүлдегез. Бер уенчык икегезгә, бер үк әти, әни дә. Икегезне дә бер төрле сөйде бабай, әби дә. Иң мөһиме, гомер буе туган көн уртак булды. Бүген дә менә шатлыкка күңел түребез тулды. Икегезне тигез итеп, яратабыз барыбыз. Гомер буе тыныч булсын иде сезнең җаныгыз. Дусларыгыз тик чыннары юлыгызда очрасын. Мәхәббәт тә настоящий, подделкасы булмасын. Балакайлар, 20 яшь килмидер ике тапкыр. Шуңа котлап китәбез без, булыгыз исән, батыр. Кадерле Рөстәм һәм Рамазан, бар теләкләрне дә икеләтә артуын теләп, без дә ихластан сезне котлыйбыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Bir eniden, bir etiden, bir terbiye alganbız. Olar üçün bir can bulup, biz bir tigiz bulganbız. Tuğanım, tuğanım, şatlıkta da мәңгі бірге bulayık. Қайғыда да, şatlıkta da мәңгі бірге bulayık. Bir kaşıktan, bir sağıttan, bir rizıktan tuyganbız. Bir-birimizge yardımlaşıp yaşar üçün
biz. Tuğanım, tuğanım, kulni kulga suzayıp, qaygıda da, şatlıqda da, мәңгі бірге bulayıp. Qaygıda da, şatlıqda da, мәңгі бірге bulayıp. Her kim ayrım, dünya kıva, sizmiğini ruzğanı. Özümük tuğanlık jeplerin, birge bulayık tuğanım. Tuğanım, tuğanım, kulni kulga suzayıp, qaygıda da, şatlıqda da, мәңгі бірге bulayıp. Qaygıda da, şatlıqda da. Мәңгі бірге болайық.